Хайырлы күн исәмсез, хөрмәтле коллегалар. Кәрим Тинчурин театрының март айындагы премьераларына багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Фәнис Наилулла Мөсәгыйтов, театрның директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Камил Робертулла Гатауллин, татар теле сәхнә теле спектакльнең режиссеры, Илнур Раилулла Гарифуллин, аферист спектакльнең режиссеры һәм Илфак Илшат улы Хафизов, аферист спектакльнең инсценировка авторы һәм төп рольне башкаручы. Фәнис әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә кыскача гына менә шушы ике премьера хакында. Хәерле көн. Чыннан да безнең премьералар берсе чыкты инде дип әйтик. Дөресен әйткәндә, ике премьера чыкты инде. Шуның соңгысы менә Ашина. Иркаил Зайдулланы Ашина дип әйтергә куша. Белгәнегезчә инде ул төрки халыклар риваятләрендә инде ул нәсел саклаучы бүре булып торган. Бик уңышлы дип әйтәм мин бу Ашинаның чыгуы да. Ул теге Иркаил Зайдулла үзе әйтмешли, берничә тапкыр инде күчереп язылды. Һәм чыннан да монда инде хәзерге заманга туры килә торганда кирәк иде. Аның язылуы да аның күптән язылган әсәр иде Иркаил тарафыннан. Ләкин менә тамашачыларның каравыннан соң кемгәдер сораулар тудыргандыр, кемдер сценографияны шаткан, кемдер режиссерны шаткан, артистларны уйнавын шаттылар. Төрле фикерләр бар. Мин ул төрле фикерләр чыгуына шатланам. Чөнки фикер тудыра ала икән әсәр, сәхнәгә куелган әсәр, нинди генә булмасын фикер. Ул кешенең күңеленә кергән дигән сүз. Ул кеше күңелендә, тик кенә яткан кеше күңелендә нәрсәдер уяткан дигән сүз. Шуңа күрә менә Ашинада чыкты, бик яхшы гына дип әйтим. Һәм безнең татар сүзе сәхнә, татар теле сәхнә теле дигән яңадан бер спектакль чыгарга тиеш. Ансы инде аның күптәннән күңелдә һәм фикер булып йөри иде инде ул. Башта да теге күп кенә безнең хәзерге яшьләребез бит инде теге сөйләшкән вакытта да ярты сүзне генә әйтеп сөйләшәләр. Аннан соң сәхнә теле ул сөйләм теленнән аерылып тора. Шуңа күрә сәхнәдә барган, спектакльне караган яшьләр олар да әле күбесе сәхнә телен аңлап бетермиләр. Менә шуңа күрә монда инде Шамил Фәргатдинов язды аның әсәрен. Безне инде Марат Гытович та бик хуплап каршы алды ул идеяны. Без бу спектаклебезне күрсәтергә тырышачакбыз. Бер генә тапкыр үзебезнең сәхнәдә түгел, гел йөреп, мәктәпләргә барып, районнарга чыгып, күп кенә аудиторияны үзебез күрсәтергә тырышачакбыз. Һәм бу спектакль белән без уен рәвешендә спектакльдәге һәм сәхнә белән балаларның бәйләнеше рәвешендә күрсәтергә телибез һәм аларны әз генә булса да шушы сөйләм теле кертеп җибәрергә тырышачакбыз. Алар белерләр иде, шушы сүзләрне нәрсә аңлатканнарын. Гомер башларында йөргән сүзләр ишетеп тә калганнардыр, ләкин ишетмәгәннәр дә бардыр. Нәрсә аңлатканнарын күбесе белми. Менә шуңа күрә бу ваклыкны, бу бушлыкны тутырга кирәк. Менә шушы ул китап укыганда бер әйбер, инде сиңа сәхнәдән уен рәвешендә өйрәтелә икән, ул инде икенче төрле керәчәк. Яшь-үсмерләргә, шулай ук үзебезнең укучыларга, студентларга. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Камил, сүзне сезгә тапшырабыз. Менә шу татар теле сәхнә теле ул бит инде спектакль дәрес дип бирелә сезнең. Менә шу үзенчәлеге хакында авторлары кем һәм спектакльдә кемнәр уйнаячак?
Я по-русски отвечу. Микрофон включите. Да, куда? Сюда, да? Ага. По-русски отвечу, если можно. Да, это спектакль-урок. Спектакль урок не только для артистов, но и для молодых людей, которые его будут смотреть. Для молодых людей, грубо говоря, для таких, как я, которые со временем забыли свой родной язык или его мешают с англицизмами, или мешают его с русским. Собственно, все участники спектакля, кроме учительницы, да, дети, точнее, которые там играют школьников, они разговаривают на ломаном языке, и учитель их постепенно поправляет. И я надеюсь, что этот урок будет не только для детей, которые играют, точнее, для молодых людей, которые играют школьников, но и для всех детей, которые будут смотреть этот спектакль. Вот. Написал эту пьесу наш Шамиль Абы. Мне она очень нравится. И всех приглашаю, приходите смотреть. В общем, спектакль, так сказать, о сохранении татарского языка. Спасибо. Камиль, я не могу не задать этого вопроса. Вы владеете вообще татарским? Я да, но не настолько уверена, чтобы сейчас вам отвечать на вопросы на нем. Ага, хорошо. Да. А этот спектакль-урок, получается, тоже будет длиться в формате одного урока? В формате урока 45 45 минут. минут. В конце будет подготовлен сюрприз. Звонок? Да, нет, не звонок. Звонок будет в течение спектакля. Сюрприз в виде отрывка из спектакля «Галиабану», который будет сделан, так сказать, в классическом стиле. И перед этим учительница подводит зрителей к тому, вот как раз-таки, как сказал Фанис Наильевич, она разбирает слова. То есть те самые сложные слова, которые уже давно вылетели из обихода, она это все разъясняет артистам молодым, да, и в то же время разъясняет это ученикам, то есть потенциальному нашему зрителю. И потом наступает время, когда выходят два артиста Тинчуринского театра и играют отрывок из Галиабану по классике, прям без всяких там каких-то режиссерских заскоков, все как положено. И вот, собственно, учительница подводит нас к этому отрывку, чтобы все было понятно, ясно и разъяснено, в общем. Да. А в будущем... Бер генә әйбер, ул укучылар бу әсәрне караган вакытта алар үзләрен күрәчәкләр. Менә сәхнәдә алар үзләрен күрәчәкләр. Как они на самом деле есть. Үзләрен күреп, үзләреннән карап, нинди проблемалар, миндә дә шундай әйбер бар бит дип, анда күршесендә утырган малайдан да шундай әйбер бар бит дип. Менә алар үзләренең көзгече кебек күрәчәкләр. Хәзерге заманда. Да, Шамиль Абы написал такие типичные архетипы школьников. Они все разные, но при этом до боли нам знакомые, так же, как и учительница. Тоже у каждого из нас была такая учительница, которая была таким неким ангелом, прям учительница, которая влюбляла нас в свой предмет. Вот, и мы стараемся сделать нашу учительницу такой же. И школьники довольно-таки комичные, смешные. И я думаю, каждый, кто помнит свои школьные годы, узнает себя в этих школьниках. Вот. И постепенно их сознание во время этого урока будет вычищаться от слов-паразитов, от смешанного языка, и в конце концов они перейдут на чисто татарский, а потом кульминацией всего этого будет классическое произведение Галиабану. Вот так вот. И кто же будет играть роль этой учительницы? Просто вы ее настолько разрекламировали. Давайте оставим это в секрете. Приходите и увидите. Шикарная актриса, которая будет исполнять роль учительницы. Хорошо, спасибо большое. Да. Аферист спектакліне Кушик, Илнур сөз сізге. Өбетен Исенбетнің портфелі. Қайырлы күндер. Нәрсе айтырды? Мен сізге. Нендей вопрос менде был? Нақи Исенбетнің портфель комедиясын сіз үргенға исім осында шығарасыз, оның инсценировкасын. Береде отырар. Яғни міне сәхнеде біз нәрсе көрешек, біз ол бетенде біраз ғана. Онда біздің нендей тема бола. Біріншіден, онда біз алабыз тема, она перекликается как-то с ревизором, нешік айтырғы, тема власти. Онда біздің бар аферист, ләкин біз білмейбіз кім аферист онда. Ол ма?
или те люди, которые там вот его встретили. То есть, исходя из этого, возникает вопрос, и поэтому появилось именно это имя произведению «Аферист». Вот. Что еще могу сказать-то по произведению? Там самый важный момент того, что люди не меняются. На протяжении всего произведения, как они были, так они и остались. Это какая-то вот, может быть, гоголевская тема его произведений. И Наки Самбет вот как-то поддержал это, и как бы в финале нет какого-то открытия, наоборот, то есть приехал настоящий ревизор, и все. Ревизор-прокурор и Беттешулай. Ну, то есть ничего с ними не произошло, им как нужно было что-то от него, чтобы их не посадили, то, что, чтобы у них было все хорошо, отдать своих дочерей за него замуж. И так они несли эту нить до конца. И как только они узнали, что прокурор оказывается лжепрокурором, вот здесь вот происходит такая смена, что они приняли это, произошла некая оценка, и дальше все так же продолжается. Они опять заново начинают свои махинации, чтобы настоящего уже прокурора на свою сторону перетянуть. Һәм безнең анда ике оппозиционер бар. Әүхәди һәм Зариф. В принципе, на Кисәмбәттә шулай да, ул да шулай язды, что алар вот против. Вот. Поэтому это какая-то такая сатира. Безнен була, комедия-сатира. А сатира всегда это такая социальная вещь. Поэтому там вот темы такие, мы поэтому переписывали, потому что анда бит нинде вахыт олдана кисәмбәт социальный вахыт, когда безнен партия булды һәм комсомол, безгә уже бу вахыт якын түгел. Поэтому я попросил Ильфака Хафизова, так как он лучше меня татарским владеет, я ему очень доверяю, вместе, в коллаборации написать то, что будет близко сегодня нам. Вот. И там поэтому есть много изменений, но при этом они не уходят от темы автора. И многие сцены, они взяты из самого произведения. А некоторые переписаны, потому что анда безнен комсомол хазар юг, кемге боши. Ну, то есть безнен хазар молодые люди, они как бы, ну, не доверяют, что ли, не знают, кто это. Они не прошли этот путь. Вот. Как-то так. Ilfak alaysa sözünü sizge topşyrýan, nindi özgärişler kirtildi, ni derejede, nindi kulemde? Хайырлы көн һәммәгезгә дә. Нәкый Сәмбәт аны 1929 елда укызган булган. Һәм анда бик нык аны Илнур әйтеп үткәнчә, комсомол, партия, анда җөмлә сайын шулар кабатлана, сез партиядамы, сез нидәме, алга байларны кемсетү, анда гомумән үзгә. Бүгенге көндә инде кире кайландык дигәннән, шул ук ул вакытта элек анда сүз бар. Начальство алдында куштанлык деген, элек хөкүмәтнекен кишинекен таласалар, хак хөкүмәтнекен таладылар ди. Хәзер теге заманалар үзгәрде, хәзер элек хөкүмәтнекен таласалар совет вакытында, хәзер кишинекен талыйлар дип. Теге ничек дип әйтим, вектор икенче якка гына бурылды. Нәрсәсе аерма шунда партиялар бәлкем кыскарды, чынапта ул темага бик артык кирмәдек, ләкин ничек кенә үзгәрсә дә төп юнәлеш шул калды. Нәкый абый нәкый калды, җөмләләрендә шуңча сакларга тырыштык, ләкин шунысы кызык, 29 елда язылса да, бүгенге көндә бик актуаль. Бу бер гасыр диярлек. Инде без 23 елда яшибез, бер гасыр ара үткән, ләкин берәр дә үзгәрмәгән. Шул ук куштанлык, шул ук взяткачылык, шул ук нәрсә. Һәм иң мөһиме, шуннан да бик кызык килә Нәкый абый. Юк кына бер швейцар чемодан тотып барып керә, ул анда үзен теге мин прокурор дип тә керми. Калганнар шул чемоданга карата кешегә мөнәсәбәтен. Бүгенге көндә дә кая гына барма, үз киемеңә карап каршы алалар, сине урнаштыралар, йөртәләр, барышында эшләр, шундый темада. Шулай ук менә нәрсәләр үзгәрде дигәндә, текст Нәкый абый язган 80 биттән артык. Бүгенге көндә безнең спектакльләр кыска, тиз, темплы һәм безнең уртача бит саны ул 35, и күбе 40. Безгә
нәкъ яртысын диярлек кисәргә туры килә. Ләкин без вакыйгаларны кисмәдек. Без монологларны кистек. Анда монологлар бик күп, сәхнәләр шундый зур җәелгән. Аңлашыла инде ул вакытта. Рәхәтләнеп сөйләгәннәр, уйнаганнар, бәлкем 4 сәгать баргандыр ул спектакль. Безнең вакыт буенча ул теге кешеләрне ялыктырмаска җиңел һәм безнең инде форматта бүтән без җиңел сатирик комедия уйныйбыз инде. Барыбер көлсәк тә һәр вакыт хәрәкәттә. Чөнки Илнур безгә гомумән хәзер бик рәхәт. Урысча әйткәндә повезло. Режиссерларыбыз төрле форматта эшлиләр. Камил үзенчә аерым, Илнур үзенчә, Туфан Рифович үзенчә, үзегез күрдегезме, чагыштырганда да идегәйдә символика булса, Камил белән мин мәсәлән әкият чыгардык аренаны. Анда ничектер теге рәхәтләнеп, ул әкият инде ул теге. Образлар бар. Илнур белән анда Русча әйткәндә движуха, анда һәр вакыт хәрәкәт, анда һәр вакыт алда һәм бернинди тоткарлыклар юк. Бу язганда да Илнур белән әйтәм, Илнур, моның сүзләре тәмле бит. Аңлыйм тәмле икәнен ди, ләкин ди хәрәкәт кирәк хәзер. Хәрәкәт дип инде ул вакыйгалар тиз. TikTok заманасы дип инде менә бүгенге көндә бит инде бөтен мәгълүматлар тиз, кыска, цитата рәвешендә генә бара. Шулай итеп кисеп бергә теге бергә эшләнгән эш инде ул. Мин үзем генә алындым дип әйтә алмыйм, чөнки ул миңа тәкъдим итте. Мин башта ризалаштым, аннан соң әйдә бергәләп дип эшләдек. Һәм мин аның нәрсә куярга теләгәнен аңлап, шулай эшләдек. Һәм шунысы да рәхәт. Илнур әйтә, әйдә син ди алынгач ди төп геройында булырсың. Ә ул артистка төп герой дидеңме, аннан инде рәхәтләнеп эшләргә генә. Шундый үзгәрешләр бу әле беренче карашка. Куелышында анда безнең сценографияны әйтергә ярамый торгандыр инде бик. Ярыймы? Анда безнең поездда керә. Анда безнең булачак рельслардан йөрәячәкбез. Анда әйтәм бит, бөтен әйбер безнең басып торган, тик басып сөйләшә торган әңгәмә юк. Без һәр вакыт хәрәкәттә безнең белән нәрсәдер була. Һәр вакыт. Һәм ул музыка тарафыннан да, чөнки менә әйтеп үтәргә кирәк, Илнур режиссеры булса, әлеге спектакльгә безнең Камил әфәнде музыкасын да яза. Музыка ягыннан оформлениесе Камилнеке. Менә шушындый бер уртак эшебез. Мин көтеп тордым, бу афиш спектакль турысында әйтмичә, бөтенесе әйтеп бетергәч әйтермен дип. Спектакльдән бик зур өметләр белән көтәбез. Чөнки бу нәкъ сәнбәт әсәре, үзегез беләсез, нәкъ сәнбәтнең аның теле дә, һәм ниндидер теге борылышлары да, бөтен язган әсәрендә мәгънәсе дә туры килеп тора, бер-берсе белән аңлаешсыз җирләре юк. Бик аңлаешлы әсәр һәм дөресен әйткәндә бик җиңел әсәр дип әйтим, каралышка һәм үзеңә күкрәбезгә алыр өчен бик җиңел әсәр. Һәм әле менә Илнур куйганнан соң ул Илфакт әйтебезде, ул гел теге хәрәкәттә кешеләр хәрәкәт вакытында әйтелгән сүзләр һәм хәрәкәт белән кабатлансалар ул сүзләр, алар тизрәк үтә кешенең күңеленә дә, кешенең башына да. Һәм бу спектакльне карап, бөтенесе нәрсәдер, кемнедер искә төшереп утырырлар дип уйлыйм. Һәм үзләренә бик зур теге күңел шатлыгы алырлар дип уйлыйм. Һәм әгәр дә өстәп әйтсәм, җавап итегез, составны да бик әйтеп үтәрим, чөнки комедийный состав, ул бар бит һәрбер амплуалар, мәсәлән, безнең анда Рөстәм Гайзуллин, Алмаз Фатхуллин, Татарстанның атказанган артистлары, Зөлфия апа Вәлиева, Татарстанның халык артисты, аннан соң Ринат Абу Шәмсетдинов, шулай ук атказанган артисты, яшьләрдән мин, Зөлфәт Закиров, Диләрә Фатхуллина, Альбина Гашигуллина, Айдар һәм Булат. Беләсезме, аның теге рольләре дә шундый җиңел туры килде. Безгә эшләгәндә дә теге сүздән тыш Илнур безгә максатлар, русча әйткәндә, задача куя. И без анда уйный башлыйбыз, рәхәт, үзебезгә кызык ясап, тәмләп, менә шулай торып барабыз. Миңа калса бик күңелле комедия булачак, сатирик комедия. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рузга Мөхәммәтова. Фәнис Наилович, Илнур татарча әйбәт сөйләшә инде, мин аны точно беләм, интервью алып караны бар. Камилгә татарча сөйләшә башларга күпме вакыт бирдегез? Камил, монда теге сезне күргәч кенә ул әзрәк татарчасын бик әйбәт сөйләшә. Бик әйбәт сөйләшә, сәхнә артында да нәрсә дип әйтим,
үзебезнең коллегалар белән сөйләшкән вакытта да хезмәттәшләребез белән сөйләшү бар. Юлында килгәндә Рузилә, сине күргәч кенә оныткандыр хәзрәк. Гафу итегез, мен хәзер әйтәм. Русча әйтәм, почему на русском разговариваем. То есть татарча теле беләбез, уже аңлыйбыз бөтен сүзләрне. Но когда ты 20 лет разговариваешь на русском, а потом возвращаешься обратно, невозможно вот так вот быстро начать думать на русском, ой, на татарском. То есть, чтобы начать думать на татарском, нужно время, очень большое время, чтобы вот переключиться. Поэтому гафу итегез, пожалуйста, что мы сізге русча айтабыз, но вот пока что нужно время, чтобы мы могли точно определить вот все слова в голове и начать думать именно. Когда я там думаю, «Кая миңа барарга», я все равно это делаю так, куда мне нужно идти. Русча. Понимаете? Поэтому любой вопрос, что говорите, татарча мин беләм, аңлыйм. Юля, без обвинения, просто вопрос. Сколько нужно времени, чтобы вы перед нами заговорили на татарском? Ну, В следующий раз, когда вы придете к нам, Мин уже, бала наверное, булып, будет... 5 яшьтә Татарча татарча гына сөйләштем. Аннары мине русча группасына күчердек. Күчерттеләр. И после этого миңа җитте 2 яшь, но мин булдым бала. Хәзер мин уже русча, минем богатый багаж такой, и поэтому нужно больше времени, потому что там сложные слова есть и тому подобное, окончания, и когда я говорю, получается ломано. Вот. Татарлар арасында бергә кайнап йөргәндә ул тиз барачак. Да, я соглашусь, когда находишься в среде, где все говорят на татарском языке, ты быстро его вспоминаешь. У меня та же история абсолютно, то есть до 6 лет я разговаривал только на татарском, меня на нем воспитывали и так далее, и так далее, и так далее. Потом, естественно, когда пошел в школу, я разговаривал уже на русском больше, на татарском я всем помогал делать домашние задания, потому что никто не знал, я знал, я этим гордился. А потом постепенно, там, поступив в театральное училище, на русский курс, да, я все это уже, естественно, позабыл, но находясь как бы в обществе носителя языка, он вспоминается, и как бы я мог бы отвечать вам на татарском языке, но просто мне удобнее выразить свои мысли на русском пока. Да, то есть я просто хочу коротко, ясно высказать свои мысли, и мне это удобнее сделать на русском языке. Вот, потому что на татарском мне придется ломать голову, как это сказать. Понимаете, да, о чем я? То есть я вот сейчас сижу, слушаю Ильфака, и я поражаюсь, как он, естественно, красиво говорит. Вот, но я вот так вот не могу. И пока я не достигну вот такого уровня, я не буду разговаривать на русском. Спасибо. Рәхмәт тагын сораулар. Шахри Казан. Хәерле көннәр, Шәһри Казан, Эльвира Шакирова. Аферист исемен кем уйлап чыгарды, кемнең тәкъдиме һәм ни өчен аферист? Ярар, хәзер мин әйтәм, почему аферист? Там тема такая, потому что мы все переписали, и анда икенче исем килде, аферист. Ул хәзер такой достаточно актуальный исем, аферистлар безнең күп хәзер, поэтому вот шундый исем куштык һәм ул игровой исем. Социальная комедия, если аларга сатира, анда нужно что-то острое. И аферист ул бик әйбәт исем, безнең полностью ничек, как этот штат назвать, который занимается этот Пиар-отдел идет? пиар-отдел, да, пиар-отдел белән сөйләштек, утырдык һәм бу исем куштык. Менә. Шонсын да иске алырга кирәк, өстәп кенә әйтәм, бу портфель нәкыйсәмбәттә булса, ул Галиәскәр Камал театрында ул портфеле кияү булып барды. Безгә инде, әгәр дә портфеле кияү дисәк, безнең инде үзегез беләсез театрда кияү урлау, кияүләр, алар шактый. Бу инде маркетинговый ход, аферист заманча яңгырый, бүгенге көнгә караган. Портфель генә дисәк, ул барыбер теге ничектер читкәрәк портфель, аңлашылмаска. Аферист, бигрәк тә сатир дип язып куелгачтан, кешене кызыксындыру чарасы да бик көчле. Һәм ул аферист әсәрнең ишен ача. Портфель бәлкем ул кадәр үк ачып бетермәс иде. Хәтта төп герой портфель булса да. Һәм безнең инсценировка бит. Анда Нәкыйсәмбәтнең әсәренә нигезләнгән. поэтому икенче исем.
Кайсыгыз әйтер, аферист дип аталайынды русча. Татарча аферист дип тә әйтәләр. Юк, чыннан да шулай, сөйләм телендә шулай. Ләкин дәрсен аңлата ул. И там будет в конце как раз вот эта шутка. Әйтә аламы берәрегез? Ну, Фридрих, да. А? Алдакчы киң җәелмәгән. Уен рәвешендә кемнеңдер ул сәхнәдә уйнаучы шикелле булып чыгар. Ул кемнедер алмаштыра башка кешеләр өчен. Ул аларны алдый бер яктан, чыннан да. Ул аларның неенә тиресенә керә. Кемнеңдер. Афера бар, афера бар. Авантюра. Авантюра. Ну, безнен Татарчада бер генә сүз әйтеп булмый аны. финалда была как раз по этому поводу небольшой диалог, и вы все услышите, кто будет на спектакле, вы поймете, почему такое название и почему именно здесь. То есть, если я вам сейчас скажу, как бы вы сразу поймете финал. Шуңа күрә килергә кирәк, карарга кирәк, рәхәтләнеп көлерсез. Һәрбер шушы аферистинге, мин инде татарча әйтермен, аферист дип. Шулай йөрүенә, ниндирәк трюклар эшләвенә аның теге кеше белән, башка кешеләр белән нишләгәнне карарсыз, рәхәтләнеп көлерсез дип ышанып калам. Рәхмәт тагын сораулар. Рәхмәт. Монда Илфак ул соавтор буларак барамы, ничек, или по мотивам дигән була? Бу нинди формада була программада? Мин сәнбәткә соавтор була алмыйм инде мин. По мотивам. Ничек кенә атасак та, Нәкый сәнбәтнең әсәренә нигезләнгән. Аның хәтта кайбер җөмләләрен цитаталар итеп алынган. Әлбәттә, бик нык кыскару кичерелгән һәм бераз гына кайбер, мен әйтим бит, партия темасы алып калдырылган. Шуңа күрә бу тулысынча Нәкый сәнбәт түгел. Һәм берничә бәләкәй генә өстәмәләре бар. Менә шуннан чыгып, нәрсә дип атасагыз да, атагыз, ләкин өчен барлыгы шул. Нәкый сәнбәт әсәренә нигезләнеп язылган Илфак Хафизов инженерлык Рәхмәт тагын сораулар. Әлбәттә, сәхнә журналы. Хәерле көн, сәхнә журналы. Габдуллина Алсу. Беренче спектакль буенча балалар өчен исеменен татар теле, сәхнә теле. Менә Фәнис Наилевич, сез әйттегез бит, безнең сөйләм теле белән сәхнә теле нык аерыла дип. Әлеге спектакльнең максаты нинди булып чыкты инде? Балаларны сөйләм теленә өйрәтергәме, сәхнә теленә өйрәтеп, спектакльләр телен аңларга өйрәтүме? Беләсезме, өйрәтү дигән әйбер ул бик нык һәм зур әһәмияткә өйрәтү. Бу процесс ниндидер озак бара торган булырга тиеш. Ул бер спектакльнең 45 минут эчендә генә өйрәтеп бетереп булмый. Ләкин менә бүтән җирдә сәхнәдә кулланылган сүзләр бүтән җирдә кулланмаска да мөмкин. Бар шундый сүзләр, күпалар. Шуңа күрә безнең спектакльләрне карарга килгәндә балалар кайбер сүзләрне белмиләр дә. Ну, аңлап бетерә алмыйлар. Менә хәзер шушы спектакль аша булса да без күпмедер сүзне өйрәтә алабыз икән, өйрәтү түгел инде, исләренә төшерә. Һәм аның мәгънәсен кертеп җибәрә алабыз икән, инде монсы да бик зур эш дигән сүз. Чөнки 45 минут эчендә булса да, анда бик күп кенә сүзләрне балалар кайберләре исләренә төшерер, кайберләре гомумән үзләренә ул сүзләрне ачырлар. Һәм аның нәрсә аңлатканын ачырлар. Степ шунда әйтәс килә, алсу сезнең сорауга да. Шамил абый моны язганда, ул менә безнең бүгенге көн барбыр олылар, бүгенге көн яшьләре белән бер телдә аралашмыйлар. Хәтта безнең белән бүгенге көндәге мәктәп балаларының теле аерым. Аларның сленглар белән сөйләшәләр, кыска алымлы сүзләр белән сөйләшәләр. Шамил абый бу пьесага шул кадәр керткән, бүгенге заманның яшьләренең сөйләше, мәктәп балаларының сөйләше. Алар TikTok'та, алар анимеда үскән балалар. Һәм ул менә шушы элемтәне безнең белән урнаштыра. Аларны безгә, безне алар белән аралашырга өйрәтте. Аның да бик зур бер максаты бар дип уйлыйм бу спектакльдә.
Да, я тоже добавлю, как бы театр вообще не должен никого ничему, ну, не должен он учить, он должен задавать вопросы, да, это более как бы ясная форма существования, то есть если мы будем со сцены какие-то моралите там читать, это, ну, не туда, да, то есть люди не любят, когда их поучают, а если их заинтересовать каким-то вопросом, да, то есть мы говорим, что, а вот можно и так сказать, да, и через этот метод, через эту форму мы как бы, возможно, добьемся чего-то в их сознании, да, то есть вместе с тем, как учительница будет очищать сознание артистов, так скажем, может быть, на кого-то это в зале из детей каким-то позитивным и положительным образом повлияет, да, то есть мы именно покажем им, что можно вот так говорить, да, вот не употребляя вот этих вот сленговых слов, потому что действительно в начале спектакля все школьники разговаривают, ну вот как современные дети, со всеми этими сленгами, словами-паразитами и с огромным количеством англицизмов, которые сейчас вот из-за того, что дети слишком много времени проводят в интернете, они, естественно, у них в головах, в сердцах, в душах, и они уже не знают, как выразить свои мысли иначе. И мы можем показать им, что можно и вот так вот говорить. Вот я надеюсь, на кого-то это, хотя бы на какую-то часть детей произведет впечатление, и они какие-то слова оттуда запомнят, выхватят и как-то будут очищать свой язык. Спасибо. Күп кенә балалар һәм балалар гына түгел инде, үзебез дә шулай. Күп кенә яңа сүзләрне әйтмәскә тырышабыз, чөнки без аның төп мәгънәсен аңлап бетермибез. Менә чын мәгънәсен аңлап бетермәгәнгә күрә, без ул сүзләрне күбрәк кулланмыйбыз. Әйтергә күп бит алар, менә бер генә сүз, электән дә калган кизү. Нәрсә дигән сүз ул? Кизү сакчы. Кизү бар, шир андый да бар. Шуңа күрә менә кулланмыйлар, кайчандыр бит аны кулланганнар. Андый сүзләр бик күп. Шуңа күрә менә без кичкенә генә ягын алып булса да, балаларның хәзерге вакытта үзләрен залда утырып, сәхнәдәге үзләрен күреп, һәм шул күргәннән соң анда шушы укучылар арасындагы сөйләшүдән һәм укытучы арасындагы сөйләшүдән ул сүзләрнең мәгънәсе дә аңлашылачак. Менә шундый ягы да бар дип әйтәсе килә инде. Сорау Камилгә. Ни өчен Галия Бануны сайладыгыз? Бонус буларак һәм аның кайсы өлеше, музыкаль өлешеме Галия Бану белән Хәлилме, әллә әти-әни өлешеме, кайсы өлешләре алынды? Аны бит мин сайламадым, аны Шамил абый язды. Ул сайлады аны. Сорамасыздыр бит ни өчен сайлаганын. Юк, ул язды, мин куям. Ничек язды, шулай куям. Анда музыкальный кусок, да, там музыкальный кусок, и я думаю, он не зря его выбрал, потому что там невероятно красивая песня. Вот, в основном будет именно она звучать. Вот, все аутентично, под баян. Два прекрасных артиста будут исполнять эту композицию. Вот именно этот кусок. Потому что, мне кажется, наверное, Шамиль бы подумал, что через песню детям как-то будет интереснее познать вот этот пласт культуры, который является классикой. Вот, собственно, вот так вот, да. Рахмет, тагын сораулар. Әлбәттә. Сфера буенча булмас. Исәмсез Еңбикә журналы. Сез бит инде балалар спектакльләре куялар. Миңа хәзер тыңлап тору барышында кызык тоелды. Килгән балаларның ничә проценты татар спектакльләрен кылыкчыннар киеп тыңлый? Һәм бу елдан-ел динамика нинди сез аны бары тикшерә торгансыздыр? Чыннан да шулай. Теге һәрбер спектакльгә килгән дип түгел, без бит инде күбрәк балалар киләләр теге класслар белән. Аннан соң без дә барабыз үзебез. Бар мәктәпләр дип әйтим, кайберләре ул колакчынны ала уен өчен генә. Менә минем күршем алды, мин дә алыйм әле дип. Һәм алар аны бик киеп тыңламаганнар да бар. Андыйларын да без карыйбыз. Булай әйткәндә, бөтен килгән балаларның 80-90% татар булсалар да 70% шуларның колакчын ала.
Шуңа күрә менә безгә күбрәк кирәк теге монологлар белән түгел спектакльне йөреп һәм ничектер барган рәвештә, уен рәвешендә менә шулай итеп кыска сүзләр белән кертергә кирәк аларның башларына. Хәзерге балалар, инде аны мин генә әйтүем түгел, бик күп кеше әйтә, движениедә, йөргән вакытта, хәрәкәттә күбрәк сеңдерәләр үз башларына. Ә без аларны сүгәбез, утыр дибез, селкенмичә утыр дибез. 45 минут селкенмичә утыру алар өчен җәза. Утырып караячаклар, ләкин без теге менә кымшанмыйча утыру дигән әйберне, мин дөресен әйткәндә, минем беренче укыган образование мин педагогическийның анда бар укыдык без ул вакытта да, безнең возрастная физиология дигән әйбер бар. Без аны беләбез, ул ничек бара, олы кешедә ничек ул теге яшүсмерләрдә ничек, балаларда ничек. Шуңа күрә хәзерге вакыттагы балалар, гомумән алар тик кенә утыруны алар җәза итеп күрәләр. Шуңа күрә монда да менә кымшанмыйча утыр дигән әйбер, ул дөрес әйбер түгел. Ул игътибар иткәнсездер инде, балалар спектакль караганда да алар борылалар, алар торалар, алар утыралар. Бу табигый әйбер. Рәхмәт. Тагын сораулар булса, Сұрау Камилге. Sizde балалар әйберләре куйдырталар әйдеме? Аренанда куйдыгыз, монсы да балалар өчен ниндер специальләшү. Татар классикасына нинди әсәрне куярга теләр идегез, үзегезгә сайларга мөмкинлек бирсәләр? Я пока не знаю, честно говоря. Я пока занят тем, что я делаю. То есть по поводу вот этого тоже хотел дать комментарий. Я думаю, то, что в сказке, при просмотре сказки, очень даже уместно, чтобы дети как бы выражали свои эмоции. Но, знаете, показатель хорошего спектакля, такого плотного, это когда не дети маленькие, да, для которых рассчитана волшебная арена, которую я делал, да, а, например, если привести на хороший спектакль подростков, а это самый такой, ну, как сказать, противный возраст, да, они начинают перед друг другом выпендриваться, уж как по-другому сказать, да, и всячески отрицают происходящее на сцене, но показатель хорошего спектакля – это когда дети в зале подросткового возраста сидят в тишине и внимательно смотрят на то, что происходит на сцене. Вот. Поэтому, если когда-то я примусь за другой материал, я постараюсь сделать так, чтобы все заинтересовались происходящим на сцене. Вот. Спасибо. Иснаилевичка. Бу хәзер бу премьерлар буенча түгел, менә соңгы арада мин теге сайттагы яңалыкларны караганда да игътибар иттем. Сез хәзер спектакль алдыннан сезнең попса җырчылары килеп җырлаштыргалап киттеләр. Бу ниндидер бер махсус бу ни өчен эшләнә? Бу ниндидер бер концепциямы сезнең, тамашачы соравымы? Нәрсә бу? Менә игътибар иткән булсагыз, теге попса дип әйткән сүзгә әйтүем инде, ул алар да бит халык җырларын җырлыйлар, алар да җырлыйлар, татар җырларын, алар да җырлыйлар, кемнәрнеңдер яшь чагында җырлаган җырларын. Беләсезме, бу бер үзенә бер төрле, менә исегездә булса, элегрәк кино карарга төшкәндә, кино карарга бер ярты сәгать кала, җыр җырлыйлар. Исегездәме, юкмы, берегез дә исегездә түгелме? Бар ие, менә Алмаз абый, гел, ниндидер нәрсәдер була иде. Юк, күптән дип, ул бер ара, может, әкренләп бөтенесендә түгел, кайбер кинотеатрларда булгандыр. Аны ерак куясы юк. Без үзебез дә менә килгәннәр икән, тамашачы бер генә әйберне алып түгел, сәхнәгә кереп спектакльне карап китү түгел. Ул шунда ук булырга тиеш, аның нәрсәдер беләндер игътибары, аның җәлеп ителсен иде.
ниндидер сатулар, нәрседер, музейны караганда, ниндидер квестлар, ниндидер җырлар, ниндидер биюләр, кем беләндер очрашу, ниндидер нәрсә дип әйтим, лекция манда. Менә төрле яктан килеп үз күңеленә туры килгән спектакльдән тыш нәрсәндер алып китәргә тиеш. Аннан соң без спектакль алдыннан бит тырышабыз күбрәк шушы спектакльнең темасына караган әйберләрне эшләргә. Шушы ук экспозицияларны куярга тырышабыз. Шундый ук темадагы китаплар сатуны куярга тырышабыз. Шушы спектакльгә яраклырак сувенирлар сатуны куярга тырышабыз. Төрле яклап бара. Анда яшь, аннан соң безнең белгәнегезчә кунак бүлмәсе бар. Ул кунак бүлмәсендә бит аның кич белән генә эшләү түгел, ул көндез дә эшли ул. Анда төрле чаралар уза безнең кунак бүлмәсендә. Һәм анда нәрсәсе белән уңайлы, ул бөтен стенага экран белән анда проектор эшләп торала. Без ниндидер укулар да уздыра алабыз. Аны без генә түгел, аны башка организациялар да сорый бездән. Шуңа күрә театр ул теге элегрәк икенче яктан әйтеп әйткәндә, пакетка туфлиләрен салып алып килеп, итеген салып куеп, туфлине киеп, анда нәрсәдер кирип, шык-шык басып кына кирип утырып, чыгып спектакль карап кайтып китү генә түгел. Ул спектакльга әле ул кеше тамашачы театрга аяк басканчы ук башланырга тиеш, бөтен обсуждениялар, бөтен сөйләшүләр. Һәм ул спектакль театрга килеп, театр бинасына кергәннән соң да ничектер бүтән алымнар белән алып барылырга тиеш. Шул вакытта гына ул тулы бер нәрсә дип әйтим, мәдәни ял итү була кешегә. Теге нидә каяндыр җигереп чыкты да, башында бөтенләй икенче уйлар, җигереп килеп кирип утырды да, карады да чыгып чапты. Андай бер булырга тиеш түгел инде. Аны кешене әзерләргә кирәк, спектакльгә килгәнче үк. Менә ул безнең пиар отделлары, реклама отделлары шуның белән шөгыльләнәбез. Менә хәзерге бүген эшебездә нәкъ шул эшнең бер өлеше. Сезнең журналистлар эшедәге нәкъ шул эшнең бер өлеше. Бик зур рәхмәт. Демәк, сезгә төшерәбез татар теле сәхнә теле спектакльнең премьерасы 10 март көнне көндезге сәгать 12-дә һәм аферист комедиясе 15 мартта һәм 25 мартта булачак. Премьераларда күршкәнчегә кадәр. Бер нәйбер сорыйм әле, урындыкларыгыз качан була, яңа урындыклар? Аллаһы бирсә җәйгә. Аллаһы бирсә җәйгә, ник булар ошамыймы? Шулай ук авырмы әле утыруы? Онсы җәйгә Аллаһы бирсә, безнең теге үзебезнең куя торган спектакльләребезне өзеп, урындыкларда ятмыйбыз. Без зал буш булганда куярбыз.